Şiреміңе ятсам, ширім кете. Қышытқаның шоқса күш алам. Басуларың бойлап, шәп-шәп атлап, иркін солы шалып кім бара? Танысыңдыр жирім, өзгерсәм дә. Тыштан гына, қабық қына ул, бигізләсәң әлі сабый шақның ізләрінде табып була ул. Эх, шушында қайтсаң хисләр таша. Баштан аяк били таныш моң, сагышлар да тизрәк җырга күчә. Ачылгандай була тавышым. Сагынганмын икән. Сыйпап куям алабута әремнәреңне. Әллә димен гел әрәмгә үткәрәмме гомерләремне, читтә йөреп иркен кочагыңнан, мәхрүм булып туфрак исеннән, зур калада корган исәпләрем сиңа кайткач чыга исемнән. Эх, туган як, бар бер хикмәт серең, еллар узган саен тартасың. Әллә нәрсә булды? Сиңа хәзер бөтенләйгә килә кайтасың. Ширемеңә ятсам, ширем китә. Кычытканың шакса көч алам. Кырларыңа сибеп җыр моңнарын. Кайтып бара сиңа үз балаң.